Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның иҗат төркеме сезгә бик күп кызыклы видеоязмалар әзерләп куйды. Карамый калмагыз. Бүген безнең программада Фәнвали Әхмәтовка 70. Агач башына менә җырлый башлагач бит ул теге ярактан күрәләр микән, мине тыңлыйлар микән дип менә шундый балалыкны инде теге. Исәрлектә түгел инде ул хыял, балалык хыял. Можга районы Сусмак авылының бай тарихы. Элек тормыш гөрләп тора иде, колхоз бар иде. 2000 гектар җир эшкәртә иде колхоз. 150 баш савын сыеры бар иде, атлар. Гали Җәнәп шагыйрь. Казанда Хәсән Туфан иҗатына багышланган әдәби музыкаль кичә үткәрелде. Җирдә Хәсән Туфанга урын бик әз булган. Әмма ләкин планеталар, йолдызлар арасында урын бар. Милләттәшебез Гыймран Хисматулловның күп кырлы эшчәнлеге. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин. Ясаган вакытта бөтен кайгылар онытыла, табигать эченә кирип китәсен, анда исеңә нәрсә дә кирәк. Замана таләпләренә буйсынмаган иҗат. Буыннар алмашынып, зәвыклар үзгәреп, гореф-гадәтләрнең бер өлеше онытылса да, татар халкының күңеленә үтеп керердәй мәңгелек җырлар бар. Аларны үзенчәлекле моңлы тавыш белән башкаручылар күп түгел. Шул рәтендә легендар шәхес, Тальян моңына кушылып җырлаган Фәнвали Әхмәтов. Татарстан һәм Башкортстанның халык артисты быел үзенең күркәм юбилее 70 яшен билгеләде. Бүген милләттәшебез туган җире Шаран районы Шаран авылында яши, иҗат итүен дәвам итә. Җырчы гармунчылар өчен иҗади бәйгеләр оештыра. Моңлы сандугач, сүз остасы Фәнвали Әхмәтов тормышыннан кызыклы хәлләрне үз хәбәрчебез Миләүшә Латыйпова йотлыгып тыңлады. Шын безнеңчә матур, милли көй. Бөек Тукайыбызның бу шигъри юлларын легендар җырчы Фәнвали Әхмәтов белән дә бәйләргә була. Озак еллар дәвамында милләттәшебез башкаруындагы моңлы җырлар халык күңеленә тирән үтеп керә. Кабатланмас моң иясе Фәнвали Әхмәтов җырга балачактан мөкиббән. Радиодан яңгыраган татар-башкорт җырчыларын йотлыгып тыңлый ул, кабатларга тырыша. Яшь үсмер фән аеруча агач башына менеп җырларга ярата. Агач башына менә җырлый башлагач бит ул теге ярактан күрәләр микән, мине тыңлыйлар микән дип менә шундый балалыкны инде теге. Исәрлектә түгел инде ул хыял, балалык хыял. Авылда апалар тыңлап йөргәннәр инде, малайың матур гына җырлый, җырчы булып китәр, ахыры дип әнкәйгә килеп әйтәләр, әнкәйнең ачуы киләдер инде, таптың канар. Милләттәшебез эстрада җырчылар арасында үзенчәлекле юмор һәм туры сүзлеге белән аерылып тора. Бу сыйфат әнисеннән бирелгән ди ул. Ике сүз белән генә аңлатадыр кемнең кемлеген, куркып тормыйдыр ул. Йөзенә карый да, син шул бит, теге бер бәләкәй генә абзый кергәндә нәрсәдер доказать итә инде, әнкәйнең ачуы килә. Артлы урындык буе гәүдәң юк ди, яндырсаң ярты шырпыга көлің шықмай, сүз ярыштырып, минем белән мондан итеп торасың, баршып киттек булды чыгарды. Мәшһүр тальянчы, Башкортстан сандугачының репертуары бик бай. Халык мәхәббәтен яулаган җырлар саны да шактый. Сорманай, Җил капка һәм әлбәттә Герман көе. Әлеге җанны әрнеткән тетрәндергеч җыр белән бәйле кызык хәлләр дә булган. Арча районының хакимият башлыгы шушы Тальян аркасында 91 елны Арчага чакырды концерт белән. Герман җырына бу мөкиббән инде, мин җырлыйм бит герман җырын. Басуга чыктык та, авыл башына балакларны сызганып, ботинкаларны кулга тутып инде, мин гармун белән герман әйдә ди, сугыштан кайткан күкте кайтып керәк авылга ди. Шуннан инде герман җырын җырладым. Мен әйтәм, авыз басылыш, мин 41-нче тапкыр җырлыйм хәзер, мен әйтәм, минем сугышка кире китәсе килә башлады уже, кайтасы килмәй уже. Бисмиллаһир-рахманир-рахим, аксу. Безнеке ага бит инде ул. Аксуның башы мөрләп чыгып тора. Фәнвали Әхмәтов белән Фәнир Галимовның 30 еллык дуслыгы матур үрнәк. Танылган композитор һәм җырчының иҗат тандемы нәтиҗәсе халык күңелен яулаган дистәләгән җырлар. Без аның белән бик күп юллар үткән кеше һәм еллар үткән кеше. Шушы елларда инде без аның белән бер-беребезне сынадык. Бер-беребезгә кирәк кешеләр дип таптык. Һәм инде моннан түбән дә
Biz gümrümüzne motor ettirip Xuday Taala bergen gümrüne şulay birgelep aileler bilen, birgelep dostlar bilen birgelep tamamlarбыз дип уйлыйбыз. Дуслар бергә төрле проектлар өстендә эшли. Шулар рәтендә 7 ел элек башланган "Үзем уйныйм, үзем җырлыйм" төбәк кара гармунчы җырчылар бәйгесе. Билгеле сәбәпләр аркасында былтыр әлеге конкурс үткәрелми калса да, бу елны янә оештыру ниятләнә. Бу ел Алла бирсә инде минем 70 яшькә дә багышлап Түбән Камада 24 апрельдә шушы эшне дәвам итәргә дип уйлап торабыз. Бүген 70 яшьлек күркәм юбилейын каршы алган Фәнвәл Әхмәтов туган төбәге Шаран районы Шаран авылында яши. Иҗат итүен дәвам итә. Күңел кылларын тибрәтә алырдай яңа җырлар эзли. Biz инде халык җырлар җырлап шул халыкчан җыр белән халык күңеленә кердек инде. Шуның белән инде соңгы сулышка хәтле барып җитәрмендер дип уйлыйм. Шаран районыннан Миләүшә Латыйпова, Татарлар. Удмуртияның Можга районында бердән-бер татар авылы Сусмак бар. Аңа 141 ел элек нигез салынган. Беренче 5 гаилә Киров өлкәсенең Нократ Аланы районы Иске Сусмак авылыннан күченеп килгәннәр. Эшчән, тырыш халык сату алу белән дөнья көткән. Тик кайчандыр гөрләп торган хуҗалыкларның саны соңгы елларда күпкә кимегән. Ләкин аңа карамастан халык телне дә, динне дә саклый. Авылны яшәтүче, яшьләрне эш белән тәэмин итүче эшмәкәрләр күркәм мәчет тә бар. Сусмак авылы турында тәфсиллебрәк киләсе видео язмада сөйләрбез. Әлли-бәлли итәк бу бәләкәй матур бәпкәсе. Кәмәлия Галимуллина Сусмак авылында табиб булып эшли. Халыкның көн күреше, булган авырлыклар белән дә яхшы таныш ул. Тик авылдашларның бердән булуы һәр мәсьәләне дә шишеп чыгарга ярдәм итә ди. Аеруча авылның күрке булган мәчет эшләсен, төзек булсын өчен тырыша Сусмак халкы. Онда бик булышыга үзебезнең тагын авылдан үзебезнең авылдагы Егатгал Газино, исемле Багзано, монда Рамазан, на бакчасындагы әйткәч тагырат бөтенсе җыелышып, любой эшкә әйтсәк, шул эшкә киләләр инде. Зират эшләрендәге бик яхшы сиса тотабыз, Аллага шөкер. Бөтен иратлар субботник ясап, онда менә агачларны йыгып әле көз көне бик олы эшләделәр. Менә шушы мәчетләребездә ифтарлар уздырабыз, менә шушы эшләрдә авылдашларыбыз килә, шәһәрләрдән кайталар, авылдашларыбыз, авылдан чыкканнарыбыз, барыбыз дагы җыелып, шушында 50-60 кеше булабыз. Авылдагы беренче мәчетнең манарасын 1930 елда кисәләр. Тик өлкән буын динне саклап кала ала. Әлеге мәчетне 1994 елда халык көче белән салалар. Бик зур вакыйга була ул. 2 ел элек имам итеп Фәниз Гарипов билгеләнә. Хәзрәт ижауда гомер итеп, лаеклы ялга чыккач, Сусмакка кайтып төпләнә. Шушы вакытта мулласыз калган авылдашлар аңа мөрәҗәгать итәләр. Авылдашлар әйттеләр, мәчет буш торырга кирәк түгел диде. Мин дәген шулай ук инде буш тормасын, мәчет буш торырга тиеш түгел, мәчет кенә түгел, мәчет ул безнең Аллаһ Тәгалә йорты. Намазга басучылар саны да елдан-ел арта ди Фәниз Гарипов. Тәлгать Мәүлитов инде 1 ел мәчеткә йөри. Сусмакта ул 32 ел тора. Еш кына авылның үткәнен искә алып сөйли. Элек тормыш гөрләп тора иде, колхоз бар иде. Бөтен техникалар 2000 гектар җир эшкәртә иде колхоз. 150 баш савым сыеры бар, атлар. Хәзер колхоз бетте. Җирләр буш тормый, фермерлар бар. Ферма хуҗалыгын моннан берничә ел элек Ильяс Гыйлязев булдыра. 130 гектар мәйданда 200 баш эре терлек сыердай 2 ферма төзи. Үгезләр һәм атлар асрый. Авыл халкын эш белән тәэмин итәргә тырыша. Без көнне сизмик даже ничек узып киткәнен. Иртә белән килдең, кичкә хәтта эшлисең. То ошатасың, то чистартасың, то пешкә ягасың, су җылытасың. Таки көн узып китә. Не то что онда көн, ой, ел узып китә. Сизеп тә алмый. Иң мөһиме эшмәкәр авылда милли һәм дини тормышны саклауда үзенең зур өлешен кертә. Сабантуйлар ничек узам? Ну, сабантуйларга уже булсабыз, ничек можем бәйрәмнәр уздырырга. Ну, кунаклар киләләр, городлардан киләләр кунаклар. Үзебезнекеләр монда кунаклар кайталар Ижаудан, Мужгидан. Авылда яшьләр аз калса да, Удмуртияның иң ерак почмагында урнашкан бу татар авылында
Тел дә, гореф-гадәтләр дә, тарих та яхшы саклана. Әлеге юнәлештә эшне тагын да киңәйтеп башкарырга телиләр сусмакта. Удмуртиядән Назир Нигъманов, Эльвира Вахитова, Татарлар. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз программабызның икенче өлешендә. Гали Җәнәп шагыйрь Казанда Хәсән Туфан иҗатына багышланган әдәби музыкаль кичә үткәрелде. Җирдә Хәсән Туфанга урын бик әз булган. Әмма ләкин планеталар, йолдызлар арасында урын бар. Милләттәшебез Гыймран Хисматулловның күп кырлы эшчәнлеге. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин. Ясаган вакытта бөтен кайгылар онытыла, табигать эченә кирип китәсен, анда сиңа нәрсә дә кирәк. Казанда Хәсән Туфанны искә алдылар. Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе һәм Татар дәүләт филармониясе Гали Җәнәп шагыйрь циклыннан Хәсән Туфан иҗатына багышланган әдәби музыкаль кичә тәкъдим итте. Чарада Хәсән Туфан шигырьләре һәм аларга язылган җырлар, шагыйрь турында истәлекләр барланды. Вакыйга урынында безнең төшерү төркемебездә эшләде. Сүз Гөлия Садыйковага. Хәсән Туфан иҗатына багышланган әдәби музыкаль кичәне оештыру тәкъдиме белән Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе чыга. Без классик язучыларыбызны танытырга, популярлаштырырга тиешбез. Февраль аенда узган татар сүзе бәйгесе моның зарурлыгын дәлилләде. 4000гә якын катнашучының күбесе конкурс өчен Муса Җәлил һәм Габдулла Тукай әсәрләрен сайлаган иде. Ә бит татар әдәбияты бик бай, әлеге авторлар белән генә шикләнми ди. Филармония директоры Кадим Нуруллин. Бу циклы булачак, Гали Җәнәп шагыйрь дип аталачак. Һәм монда безнең беренчесе Хәсән Туфан булса, май аенда без уйлап торабыз Гамил Авзалны үткәрергә, аның 100 еллыгы, быел Саҗидә Сөләйманова аның 95 еллыгы, без аны сентябрь айларында уйлап торабыз үткәрергә. Һәм дә инде быелгысы менә быелга 4 шушындый матур чара исәпләп торабыз. Ансы 4нчесе безнең Илдар Юзеев булыр дип торабыз. Менә миңа шушы эш йөкләтелгәннән соң 2 ай вакыт узды. Шул 2 ай вакыт эчендә мин 4 китабын укып чыктым. Китапларын гына дип әйтә алмыйм, шигырьләрен, аның 1-2 шигырь китабын берничә тапкыр укып чыктым. Һәм таң калдым. Мин әле Хәсән Туфанны белмәгәнмен икән. Без Хәсән Туфанның исемен мәңгеләштерү йөзеннән, аның яшьләргә өйрәтү йөзеннән яңа җыр яздырдык. Аны Айдар Фәйзрахманов язды. Һәм Казан шәһәре филармониясының яшь солисты Рөстәм Насыйбуллин башкара. Ул атларым, канатларым дип атала. Һәм бүгенге менә концертта да, бүгенге әдәби музыкаль кичәдә дә яшьләр башкаралар бөтен җырларын. Программада Хәсән Туфанның иҗаты һәм тормыш юлы сәхнәдә Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле, Казан Нуры халык уен кораллары оркестры, Галиәскәр Камал, Кәрим Тинчурин исемендәге театр артистлары, җырчылар Хәсән Туфан шигырьләрен, аның сүзләренә язылган җырларны яңгыраттылар. Репертуарында да аның 8 җыры бар. Алар алтын фондка кергәннәр. Классик композиторларыбыз тарафыннан, һәм классик җырчыларыбыз тарафыннан җырланган шагыйрьләребезнең берсе. Аның һәр берсе бик симфония, опер әсәрләренә тиң әсәрләр бар. Аның барлык җырларында да, бөтен җырларында да милләтенең милли рухын кузгату, күтәрү, шул рухта тәрбияләү. Хәсән Туфан 1900 елның 9 декабрендә Аксубай районы Иске Кармәт авылында туган. Иске Кармәттә инде 20 ел дәвамында аның музее эшләп килә. 4000 ярымнан артык экспонат тупланган. Бүген кайберләрен Казан тамашачысына да тәкъдим иттеләр. Тормыш иптәше Луиза апага бүләк иткән редикулин алып килдек, печать машинкасын алып килдек, фото өчен рамкаларын алып килдек, үзенең китапларын алып килдек. Безнең инде 2010 елда 110 еллык юбилей уңай
айынан Роза Рахматулловна Туфитулованың тырышлыгы белән хәзер инде шундый кагаз алып кайтып бирделәр безгә, свидетельство о присвоении малой планете имя Хасана Туфана. Хәзер күккә инде бер кечкенә генә йолдызчык Хасан Туфан исемен йөртә. Шулай ук Хасан абыйның без бүген алып килдек үзенең кулы белән язган Казан кичләре шигыренең кулъязмасын. Районда инде 5 ел дәвамында Хасан Туфанга багышланган бәйге үткәрелеп килә. Ул 4 номинациядә уза. Хасан Туфан шигырьләрен сәнгатьле уку, рәсем, иҗади эшләр, презентацияләр төзүдән гыйбарәт. Шу конкурс ярдәмендә балаларда кызыксыну уятабыз. Беренче елда без 40 бала гына 40 кеше генә катнашса конкурста, хәзер инде 120дән артып китте. Асырларны кичте, исән калды. Ана телебез булган бу алмаз. Чабаталы чакта. Татар шигъриятының аксакалы, магиканы. Дөньяда нинди михнәтләр күрергә мөмкин булса кеше адәм баласы, шуларның барысында узып, кеше булып калган, лирик булып калган, мәхәббәттә саф булып калган, тугры булып калган. Туфанулланың фамилиясе дә түгел, исеме дә түгел, псевдонимы. Туфан дигән көнне аңлата, ләкин ул бик тормышта сабыр, акыллы, шундый теге тәртипле кеше булган. Хасан Туфанны күреп, аның белән аралашкан шәхесләр дә бар иде бүген залда. Мин аны беренче мәртәбә 10нчы класста укыганда озын кайда күрдем. Сәхнәдән, әлбәттә, еракта. Аннан соң инде университетны бетергәч, мин язучылар оешмасында эшләдем. Шунда күргәлидер идем. Аннан соң инде мин аның фатирын алып калдым. Бер бүлмәдә. Аның фатирын миңа бирделәр. Ул миңа биргән ашкыч теге берсе узын, берсе бәләкәй ашкыч, ике ашкыч булай ишеккә. Мин 5 ел буе иксәдә йөрттем, үз кулы белән биргән ашкычны. Бой мирасы булган бөек халык без. Иң мөһиме, буыннар бәйләнеше югалмасын. Гөлия Садыйкова, Татарлар, Казан. Татар әдәбияты классигы Галимҗан Ибраһимов язганча, нәкъ менә андый кешеләр турында тормышның төбеннән күтәрелгән диләр. Сүзебез Ульяновск өлкәсенең Мәләкәс районы Мукшы Күле авылында яшәүче авыл мәчете имамы, Россиянең ат казанган укытучысы Гыймран ага Хисмәтуллов турында бара. Гомере буе туган авылында башта клуб мөдире, аннары авыл советы рәисе, мәктәп директоры булып эшләгән Гыймран ага бүген мәчеттә имам вазифаларын башкара. Безнең хәбәрчебез Рамис Сафин әле яңа гына 75 яшьлеген билгеләп узган ил агасы янында булып, аның күп кырлы эшчәнлеге белән танышып кайтты. Без аның кул астында үстек дисәк тә була, ул директор школы күп еллар булып эшләде. Председатель советы булып эшләде. Әйе, дистә еллар буе мәктәптә эшләү дәверендә Гыймран агага байтак малай кызларны укытырга, тәрбияләргә һәм иң мөһиме аларны олы тормыш юлына чыгарырга туры килгәндер. Беренче хезмәт чыныгуын шушы мәктәптә башлап җибәргән Гөлнәфис Сахабетдинова да ул елларны сагынып искә ала. Ул җитәкләгән мәктәптә шул кадәр тәҗрибәле педагоглар иде, шул кадәр бөтенесе дә танытлы иде. Менә хәтта үзе Гыймран абый кебек бөтенесе җырлый да, бии дә, сүз осталары да, күңел күтәренкелеге белән эшли торган коллектив иде. Шуннан да Гыймран ага күп кырлы талант иясе. Ул укытучы да, үзешчән сәнгать остасы да, рәссам да, баянчы да. Саны китсәң һөнәрләре байтак. Үзе әйтмешли, иң тынычландыра торганы рәсем ясау. Ясаган вакытта бөтен кайгылар онытыла, проблемалар онытыла, ниндидер проблемалар булса, только аның эченә кирип китәсен, инде менә табигать эченә кирип китәсен, анда сиңа нәрсә дә кирәкми. Һәр нәрсәдән матурлык һәм гүзәллек күрә белүче Гыймран абый моннан берничә ел элек тагын бер бик катлаулы һәм четерекле эшкә керешкән. Ул халкыбызның борынгы сәнгать әсәрләренең берсе, шамаилләр ясый башлаган. Аның катлаулыгы шунда, менә зеркальное изображение бирүгә авыррак язуга. Аны ясарга кирәк башта зеркальное изображение кагазьдә, аннан соң инде монда пиалага төшерәсең. Аннары буяп ташырга кирәк. Да, буяулар белән буяп чыгасың инде. Аннан инде аның артына ялтыравык элек заманда чәй кагазыннан ясый идек. Рәссамның әйтүенчә, шамайлар ясаганда хәрефләрнең дөрестлеген саклау, сызыкларның турылыгы һәм дистәдән артык төсләрнең бер-берсенә туры килүе бик мөһим. Әгәр менә монда фон ак булса инде, монысын мин ясыймын, буйымын шул майлы буяулар белән,
каратс кирәк инде. Үзлегеннән рәсемнәр һәм шамайлар ясарга өйрәнгән Гыймран аганың эшләрен бүген Ульян селкәсендә генә түгел, якын тирәдәге төбәкләрдә дә күрергә була. Аларны кайлардан гына сыратып алмыйлар. Аның зеок белән бизәлгән өе дә зур бер күргәзмәләр залын хәтерләтә. Биредә шамайләргә языла Коръәни Кәримнән сүрәләр. Иман кәлимәләрен язабыз, дугалар язабыз, хадисләр, Пәйгамбәребезнең хадисләрен язабыз. Ул кичкенәдән рәсем ясарга ярата. Сугыштан соңгы авыр еллар булса да, карандаш табып, һәр төрле табигать күренешләрен, хайваннарны кәгазьгә төшерә. Кичкенә сеңелләрне дә өйрәтә. Сеңелләре дигәннән алар бүген дә әле бер авылда яшиләр, абыйларын әтиләре урына калган изге зат итеп күрәләр. Әтиебез кебек ул безнең иң якын кешебез. Да мин 8-не бетердем. Клубка йөрергә күлмәгем юк иде, туфлием юк иде. Абыйда бит инде клубка йөри иде. Аннан соң ул мәләкәскә барып, миңа бер туфли алып кайтты, бер күлмәк алып кайтты. Миңа шул кадәр шатлык булды инде. Шуның белән мин клубка йөрдем. Безнең нинди генә проблемабыз булса да, без анарга йөгереп киләбез. Нинди генә эшебез чыкса да, без анарга йөгереп киләбез. Ләйли Җиһан апа белән Изилә апа моннан 52 ел элек Гыймран абыйның тормыш иптәше Хмәйра апаны да бер туган апалары сыман кабул итәләр. Аларның балаларын үзләренең кебек яраталар. Туганнар бүген дә җай чыккан сайын оралышып яшиләр. 40 ел мин ханянам белән тордым. Ханянам белән дә бер сүздә килешмичә, бер шашмыйча тордык. Ханянам бик яхшы иде. Дин юлында иде. Урны җәннәттә булсын. Үзенең васиятен безгә биреп калдырды. Хәзер Гыймранда, мин дә дин юлында 5 вакыт намазын укыйбыз. Мохшы күле авыл халкымнан берничә ел элек Гыймран абыйны мәчеткә имам итеп сайлап куялар. Ул беренче эш итеп мәчет эшчәнлеге җайга сала, гарәп графикасында укырга, язарга һәм ислам дине нигезләрен өйрәнү буенча авылдашлары өчен курслар да ачып җибәрә. Укытабыз, инде намазга өйрәтәбез, һәм дә шулай ук Коръән и гарәп харифләрен һәм дә гарәпчә укырга өйрәнәләр. Йөриләр кыз хатыннар, бүгенгесе көндә 10 кыз хатын йөри, инде 6-нчы ел укыту бара. Әлбәттә, авыл мәчетләрендә Гыймран агасыман дөньяви һәм дини тормышны бәйләп, аларны гади тел белән халыкка җиткерә алучы имамнар күбрәк булса, мәчетләргә йөрүчеләр саны да күпкә артыр иде. Мәләкәс районыннан Рамис Сафин, татарлар. Тел ананың теләге, тел ананың баласына иң кадерле бүләге. Татар халык мәкале. Ана телебезне кадерләп, саклап яшик. Сау булыгыз.